Безнең Актаныш районында иң борынгы авыллардан берсе булып тора инде Иске Байсар авылы, безнең авылыбыз 1200 елдан башланып китә. Һәр авылның үз тарихы, анда яшәүчеләрнең үз шәҗәрәсе. Монда авылга нигез салучылар аларның дәвамчылары. Башманхан, Карабәк, Сакадан соң инде тармакланып китә һәм инде бу күрше тирә авылларында китереп чыгара. Актаныш районнарын, Башкорт Республикасының күрше авылларын. Буыннар чылбырын ачыкларга мөмкинлек бирүче бу мәгълүматларны цифрлаштырырга әзерләнәләр. Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты Актанышта Ядкәр проектын тәкъдим итте. Бик яхшы ясалган бөтен электрон документларны туплый торган база, ябылган база. Анда бөтен шунда тупланачак. Инде хәзер безнең балаларга 100 еллыктан артык шунда цифровизация үткәреп, алар киләчәктә дә буыннарга биреләчәк дип уйлыйм. Цифрлаштыру эшен Актанышның Әнәк авылыннан башладылар. Бу беренче президент Минтимер Шәймиев туган авыл. Бүген монда 140 хуҗалык бар. Аларның ата-бабалары нәсел җипләрен, һәркемнең исем, фамилия, туган елларын Ядкәр проектына теркәп, Әнәк авылыннан чыгучылар турында тулы бер база туплана. Кеше үзен белгән, алаган кеше, үзен хөрмәт иткән кеше, үзе туган җирен хөрмәт иткән, яраткан кеше инде үзенең тарихын белергә тиеш. Тарихны белер өчен һәр тарихка кирәк төптәге документ кирәк. Әнәк авылының нәсел порталын апрельгә тулыландырып төгәлләргә планлаштыралар. Киләчәктә һәр авыл үз тамырларын Ядкәр порталында булдыра ала. 4-5 елдан бөтен татарстанлыларның нәсел җипләрен цифрлаштырып бетерергә уйлыйлар. Республика халкы үз нәсел шәҗәрәсен төзү белән ни өчен күбрәк кызыксына башлаган. Үз тамырларының хан ярдәмчесе Ак Кылычка барып тоташуын ачыклаган Нигъмәтуллиннар кемнәр алар? Бу хакта шимбә адымнар тапшыруында карый аласыз. Мөселман кешесе җиде булырга тырышты, тиештер дип уйлыйм. Актаныш телевидениесе ярдәме белән Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Аюпов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.